Сәлем, бүгінгі шығарылышта самокатта исірік келіш жүрген үшін жаза, тантаналы линейки уақытында оңын юғалтып еғалған 13 оқушы һәм Токиода татар тілі дәріслері турында сөйлешербіз. Хәзер толығырақ. Qozonda самокатта исірік келіш жүрген үшін бір иратқа правасыз қалу қорқынышы яны. Ул самокатта барған уақытта оның янына юхиди хезмәткәрләре килә, туктата һәм аңа үзенең исерек булу булмавын тикшерергә тәкъдим итәләр, әмма ират баш тарта һәм шуңа күрә аның самокатын алып китәләр эвакуатор белән. Һәм хәзер аңа правасыз калу куркынышы яный. Бу ситуациядә иң кызыгы беләсезме нәрсә? Әлеге ират самокатка беренче тапкыр гына баскан булган һәм ул нибары 400 метр гына үтәргә җитешкән булган. Һәм нинди нәтиҗә ясыйбыз бу ситуациядән? Самокат ул мопед белән бер тигез булып карала, ягъни транспорт чарасы буларак инде, һәм аңа исерек килеш утырырга ярамый. Әгәр дә сез бераз күңел ачып алганнан соң руль артында утырмас өчен прокаттан самокат алып өйгезгә кайтырга уйлаган булсагыз, хәзер килеп чыкмаячак мондый манипуляциялар, мондый махинациялар. Шуңа күрә, әгәр дә сез оек түгел икәнсез, зинһар өчен руль артында да утырмагыз, самокатта алмагыз, такси чакыртыгыз. Псков өлкәсе Великий Луки шәһәренең 7 номерлы мәктәбендә тантаналы линейка вакытында 13 укучы аңын югалтып егыла. Бу төрле сыйныфтагы төрле укучылар. Аларны больницага алып китәләр һәм өлкә прокуратурасы бу хәлне тикшерүне инде үз өстенә алган. Өлкә губернаторы сүзләренчә, бу ситуациядә наркотикларның тәсире юк. Нәрсәгә ул аны әйткәндер, аңлашылмый, как будто кемдер шикләнә иде. Әмма бу ситуация турында бәлки бу кадәр тавыш та купмаган булыр иде. Әгәр дә шәһәр администрациясенең фикере яңгырамаса. Кыскасы, администрациянең мәгариф бүлеге җитәкчесе Татьяна Лазницкая бу хәлгә карата үзенең версиясын әйткән. Аның сүзләренчә, балалар аңнарын югалтып егылганнар органга хәлләре беткәнгә түгел яки башка сәбәптән түгел, бу чараның шул кадәр тантаналы булуыннан, борчылудан һәм каушаудан. Искиткеч. Кыскасы, бу хәлләрнең ничек шишеләчәген күзәтергә кирәк. Башкортстан Республикасы җитәкчесе Радия Хабиров Элвин Грейны мәдәният һәм яшьләр сәясәте эшләре буенча үзенең киңәшчесе итеп билгеләде. Татарстанда бу вазифага кемне билгеләп була икән? Әгәр дә шундый аналогия белән барсак, мин тәкъдим итәм Татарстанда бу вазифага Нурминскийны билгеләргә. Әлбәттә, ул Мәскәүгә китте, инде Мәскәү яуларга, әмма мондый зур эш өчен кайтыр дигән өмитем бар. Сезнең нинди фикерләрегез бар? Кемне куеп була бу вазифага? Светлана Тихановская Россиядә дәүләт-ара розыскы игълан иткәннәр. Бу турыда Россия Федерациясының Ичке эшләр министрлыгы сайтында хәбәр ителә. Моңа Тихановскаяга каршы Белоруссиядә игълан ителгән җинаять эше тәргән. Адвокат Дмитрий Аграмовский сүзләренчә, бу союз дәүләттә, бу очракта Белоруссиядә җинаять эше таралмауга каршы туру максатыннан эшләнелгән, кабул ителгән карар, кыскасы. Һәм Мәскәүгә Минск үзенең гражданнарын эзләү буенча һәм киресенчә еш мөрәҗәгать итә һәм бу сирәк күзәтелә торган практика түгел. Тик бу ситуациядә миңа иң ошаганы Тихановскаяның үзенең телеграм-каналда җавабы. Ул миңа мөгаен почта әрҗәсен ачып карарга кирәктер, чөнки мин Белоруссиядә, аеруча Россиядә үземне җинаять эшенә бәйледер дип уйламаган идем дип әйтә. Парламент сайлаулары нәтиҗәләре белән килешмичә, Кыргызстан башкаласы Бишкек шәһәре үзәгендә протестлар башлана. Нәрсәдән килеп чыга бу ситуация? Анда парламент сайлаулары була, анда 13 партия катнаша, һәм шул 13 партияның икесе җиңә, һәм әлеге ике партия хәзерге Кыргызстанның хәзерге президентына якын, аңа дус партиялар дип әйтегенде. Һәм сайлаулар гадел үтми дип саный халык. Һәм шушы 11 партия, үтмәгән 11 партия вәкилләре урамга чыгалар, алар белән бергә халык чыга. Һәм алар Ак бинаны яндыралар. Ак бина бу парламент бинасы инде. Госкомитет бинасын алалар һәм аның хезмәткәрләре халык каршына чыгып, без халык белән дип белдерә. Һәм шуның белән бер рәттән алар Кыргызстанның элеккеге президенты Алмазбек Атамбаевны да төрмәдән чыгаралар. Һәм ихтибар, булар барысы да бер төн эчендә эшләнелә. Һәм шушы ситуацияга бәйле интернетта шундый кызыклы мемнар, шаярулар күренә башлады. Кыргызларны башка илләргә дә шундый
переворотлар ясарга чакыра башладылар һәм алар әйтәләр чиратка язылыгыз, безнең вакытыбыз кадерле, без бөтен әйберне тиз эшләргә ияләшкән, шуңа күрә һәм нейтраль әмма сөйнечле хәбәр белән тәмамлыйсы килә. Япония егете Юта Хисияма Токиода чит телләр университетында татар теле укыта башлаган. Юта Япониядә татар телен өйрәнүче бердән-бер галим, ул филология һәм мәдәният ара багланышлар институтында укыган иде. Татар теле һәм әдәбияты буенча халыкара олимпиадада җиңү яулаган иде. Татар теле буенча диссертация яклаган иде һәм татар теле аның ул яхшы белгән бердән-бер үзегеннән өйрәнеп белгән бердән-бер тел түгел. Ул шулай ук башкорт, чуаш һәм башка телләрне дә яхшы белә һәм үзенең татар теленә бәйле белемнәре белән Токиода уртаклашачак. Шуның белән шул, сезнең белән гүзәл иде. Сау булыгыз.